Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламе инде күптән үзенең чыгу чиратын көтә. Чөнки иң кадерле, газиз булган, хөрмәтле апаларын, яраткан кардәшләрен, Усть-Кулатка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аклимә Шакирҗан кызы Абдуллинаны бүген 14 апрель көнне каршылаган 70 яшьлек матур юбилее белән ихластан котлап, җылы теләкләрен барча якыннары исеменнән Тәслимә апа, балалары Фәнилә, тормыш иптәше Александр, оныклары Даниэль һәм Богдан, Гөлнара, тормыш иптәше Марат, оныклары Алия, Илназ һәм Нияз юллаганнар. Алар белән бер рәттән якыннарыгыз Мәрзия апа, балалары Наил, тормыш иптәше Таня, Наилә, тормыш иптәше Роберт, Рушания, тормыш иптәше Радик, Гөлия, Шакирә апа, балалары Илдус, тормыш иптәше Наташа, Илхамия, тормыш иптәше Илшат, балаларыгыз Газинур, тормыш иптәше Гүзәл, оныкларыгыз Лилия һәм Алина, Шамил, тормыш иптәше Наташа, оныкларыгыз Эвелина һәм Эльвин, Илнар, тормыш иптәше Лилия, оныкларыгыз Аяз, Алсу да ылы шатлык хисе билиләр. 70 ел элек табигатьнең иң гүзәл почмагында урнашкан Бахтиевка авылында безнең киң күңелле якыныбыз аваз салган. Әнкәйнең 4 кызы, 4 йылдызы, ылы шатлыгы да, сөенече дә, көенече дә булып үстек. Бер ялгызы, бар көчен куеп, ул безне чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерде. Бер кайчан, бер нигә мактанмадык. Әйе, авыр иде ул чакта. Әти дә, әни дә була алды ул безнең өчен. Балачак еллары бик тиз, кызык һәм мавыктыргыч узды. Апабыз Аклимә мәктәптә 8-нче сыйныфны тәмамлап, СПТУда штукатур маляр һөнәрен үзләштерә. Аннары 1974 елда техникумны тәмамлый. Шул ук елны үзенең булачак тормыш иптәше, кадерле җизнәбез Мөнир Абдулхай улы Абдуллинны очратып, матур гаиләләрен коралар. Тату һәм мәхәббәт тулы ояларында бер-берсен хөрмәтләп, татлы балаларын үстерәләр. Шул кадәр эчке һәм тышкы яктан да охшаш булган бу кешеләр бер-берсенең яртысы булып, тулы пар килеш гомер кичерәләр. Күзләребез генә тия күрмәсен. Инде бу үскән балалары да аларның үзләренә охшаш, бик акыллы, булдыклы һәм тырыш булдылар. Бүгенге көндә апабыз оныклары янәшәсендә матур көзенә аяк баса. Инде ниләр сөйләп китер идек соң без аның хакында. Апабыз таң калырлык уңган. Нинди генә эшкә алынмасын, барында җиренә җиткереп, намуслы килеш башкарып чыга. Гомер буе йорт тулы мал-туар, кышкырт асрап, бакчаларында төрле-төрле яшелчә, җиләк-җимеш үстереп, безгә барыбызга да шушыннан өлеш чыгарып яшиләр. Еракларда яшәсәк тә, апабыз гомере буе минем өчен олы терәк һәм таяныч булды, дип дәвам итә хатны Тәслимә апа. Нинди генә моңзарым, серем булмасын, мин аңа шалтыратып кирәкле сүзен, киңәшен алып, һәр вакыт яшәргә көч таптым. Аның тыйнак һәм сабыр холкы, олы тәҗрибәсе дә таң калдырырлык. Гел кунакка кайткан сайын, җылы карашы, ягымлы йөзе, сый тулы табыны белән каршылый. Аның янәшәсендә әнкәй назын татыгандай булып китәм. Сөекле апабыз, бу якты дөньяда бар вазифасында бишле билгесенә үти алдың. Олы хәрефтән ана, гаилә учагын саклаучы газиз һәм яратылган хатын, сөекле әби, тугрылыклы дус һәм мәрхәмәтле кардәш тә син. Бүген юбилеең көнне безне һәр вакыт дус килеш яшәтеп, берләштереп торганың өчен дә олы рәхмәтләр укыйсыбыз килә. Чит якларда яшәсәң дә, инде бу авыл халкы да сине үз итте. Башкача булмыйдадыр. Чөнки син үзеңнең киң күңелең, олы йөрәгең, ярдәмгә ашыгучан булуың белән күпләрне җәлеп итәсең. Кадерле апабыз, алда да синең әлеге дәртле йөрәгең армый типсен, саулыгың какшамасын, гел бала оныкларың сөендереп яшәсеннәр. Гомере буе янәшәңдә олы таянычың, таяныр тал тирәгең булсын. Без дә чакрымнарга карамыйча гел аралашып, туганлык җебен өзми яшәсә идек. Барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Апа, синең туган көнгә еллык әле шигъри бәйләм. Сабый чакта туган көннәр була иде бит зур бәйрәм. Заман авыр булса да, яши идек рәхәт итеп. Елга бер килгән ул көнне түземсезлек белән көтеп.
Синең бүген туган көнең, бездән сиңа кайнар сәлам. Апа, сине чын күңелдән котлыйм туган көнең белән. Киләчәк гомерләрдә дә һаман шулай бергә яшик, бер-беребезгә хөрмәт белән туганым диеп эндәшик. Хай диеп гомер үтүгә үкенеп утырмыйбыз, үтә диеп, китә диеп борчылып та тормыйбыз. Хак Тәгалә килер көнен тыныч, хәерле итсен, үзе биргән һәр сәгате шатлык, бәхеттә үтсен. Балаларның уңышлары сөендерсен күңелне. Ана өчен шул сөенеш иң зур бәхет түгелме? Бер үк Ходай айырмасын гомер иткән иреңнән, дус туганнар төшмәсеннәр табыныңның түреннән. Шулай яшәгәндә генә кызык ул яшәүләре, дөньясына чын күңелдән сөйәм дип дәшүләре. Юбиляр дус, бу шигырьнең килә сиңа һәр сүзе, күз алдыбызда һәр вакыт елмаеп тора йөзең. Аклима апа, син бит безнең бик кадерле апабыз. Һич арттырмый әйтик әле, без сине яратабыз. Синең туган көнгә бездән бәйләм теләкләр, 70, 80, 90-гаcha бергә типсен йөрәкләр. Хөрмәтле Аклима Шакирҗановна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Барча якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Аллам гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.